Бу көннәрдә Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры үзенең 35-нче юбилей театраль сезонын башлап җибәрде. Яңа сезонда нинди яңалыклар, премьералар көтелә? Хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов белеште. Театрга 35 яшь. 35 ел дәвамында театр тамашачыларында елмаюны гына уяткан. Бүгенге көндә искәрмә түгел иде. Тамашачыларга яралу музыкаль хореографик перформансы һәм узган сезонның премьерасы Йосыф спектакле тәкъдим ителде. Монда инде мин Фәрит әфәнде чакырды. Әйдән Нурый миңа булыш әле дип, чөнки без аның белән Күчмә театрда шул Кәрим Кичүрендә эшләгәч, мин аның яртыга ярдәм итәргә теләдем. Чөнки анда бөтен профессионал кешеләр җыелган иде. Фатиховлар, Газиман Ширгазиннар, бөтенесе югары белемле режиссерлар, теге урамнан җыелган, үзешчән сәнгатьтән түгел. Ышанычым зур булды һәм кушылып киттем, элгәреге эшемнән күчтем. Киләчәктә безне 4 яңа премьера көтә. Алга таба да яңа әсәрләрне сәхнәдә күрергә язсын. Тагын берсе киләсе елга Алла бирсә, Александр Гринның «Ал җилкәннәр» исемле әкият фильмын тәкъдим итәчәкбез. Бу яңалык булачак. Һәм Әмирхан Динекинең «Матурлык» исемле шундай көтелмәгән спектакльне Айрат Абушахманов Уфадан килеп куячак. Гомумән әйткәнемчә безнең юбилей елы барлык репертуарда булган спектакльләр сакланып калдылар. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яулыклары.